Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Нихаят, Шаяннар һәм Тапкырлар лигасы йоклап туйгач, озын пауздан чыгып, янәдән шушы лиганы терелттереп, үзенең уеннарын башлап җибәрергә булды. Алкышлар белән каршы алыйк әле. Димәк, дуслар, баштан ук әйтеп куйып, 6 ел шушы лигада уйнап, кулымда бер тапкыр да шушы кубокны тоткан булмады. Рөстәм әфәнди, исәнмесез? Димәк, дуслар, бүген сезнең өчен безнең 9 команда чыгыш ясаячак. Чыгыш ясаячак, әлбәттә безнең фестиваль. Фестиваль булгач бездә визитка. Шулай бит. Командалар үзләре белән таныштыра. Шулай ук гран-при, 1нче урын, 2нче урын, 3нче урын, иң оста актер, иң оста актриса һәм әлбәттә ел ачылышы һәм иң шәп миниатюралар. Димәк, командаларга килгәндә, бүген сезнең өчен сезне үзләренең кызыклы мәзәкләре белән сөендерерләр. 171-нче мәктәпнең Салкын Шәй командасы. Самара шәһәреннән килгән кунакларыбыз Алыга ШТК КВН командасы. 4нче гимназия интернатының Пәлеш Ашиса килә КВН командасы. 149-нчы лицейның Акуна Матата КВН командасы. Шулай ук 71-нче мәктәп Анди-Манди! Бигрәк кызыклы исем белән 155-нче гимназияның Мыр ШТК КВН командасы. Исемнәре Мыр КВН командада егетләр генә. Әйбәт. 27-нче гимназияның Тегени КВН командасы. 149-нчы лицейның Кижики ШТК командасы. Һәм шулай ук Чаллы шәһәреннән килгән кунакларыбыз, алар ул да булса эксклюзив ШТК командасы. Димәк, дуслар, әлбәттә, сәхнәдә торган тыш команда, безнең әле шулай ук тагын бер команда бар. Ул да булса тяжелая артиллерия дип йөртәм инде мин аны. Жюри, аларга инде аеруча бер кат алкышлар. Димәк, Әйдә Шаярт, Югары Татар КВН лигасы җитәкчесе Рамил Агдиев. ШТК-га нигез салучы, кайчандыр минем икенче әти булган кеше Рөстәм Гатауллин. Татар халык җырларына яңа сулыш бирүче Ислам Валиев. Димәк, Шаян ТВ-ның уймак тапшыруын алып баручысы Фирүзә Хәбибуллина. Шулай ук безнең бөтен дөнья татар яшьләре форум рәисе бар, ул да булса Тәбрис Яруллин. Тәбрис абый әлбәттә килеп җитәчәк. Алкышлар Тәбрис абыйга ишетсен әле карашы. Дуслар, сезнең көчле алкышлар астында затабыз. Безнең командаларыбызны көчлерәк ишетелмисез. Сәхнә артына. Һәм әлбәттә традиция буенча онытканны гафу итегез, онытканмын. Традиция буенча без инде әлбәттә ничек башлап җибәрәбез? Без Шәп, рәхмәт. Дуслар, бүгенге уенны бераз гына тарихта калдырыр өчен без сезгә тәкъдим итәбез бер кичкенә генә уен. Шулай бит. Һәрбер кешедә бар кәррәзле телефон, һәрбер кешедә бар Instagram. Зинһар өчен кулыгызны күтәрегез әле, кем бүген stories кертте? Stories кем кертте? Бүген. Ярар. Бүген. Әйбәт. Ярар, дуслар, миннән сезгә тәкъдим бер кичкенә генә уен. Димәк, бүген сезгә кирәк булачак кертергә селфи, уеннан, ягъни уенның берәр фото сурәтен
һәм уен турында язырга үзегезнең ничек дип әйтим инде, урысча әйтмешлим, негезен фикерегезне җиткерәсез һәм сезгә бер кызыклы сорау. Шушы сорауга җавап көтеп калабыз. Татар эстрадасы артистлары Шаяннар һәм Тапкырлар лигасында уйнаса, аларның командасы нинди исем йөрткән булыр иде? Сөйләштекме? Һәм әлбәттә хэштеглар Шаяннар һәм Тапкырлар клубы, ШТК 2019, ШТК фестиваль һәм башкалар. Алкышларыгыз өчен рәхмәт. Димәк, дуслар, башларга да, әкренләп башларга да вакыт килеп җиткәндер, шулай бит? Безнең беренче командабызда көчле итеп алкышлар биреп алыйк әле, дуслар. Әзрәк энергетика кирәк, ишетелмисез. Әйбәт. Димәк, көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнәбез түрендә 171-нче мәктәп Салкын Шәй! Sizden koşarızda Salkın Çay komandası. Çok, lipto что ли? Yok, salavatlı, havatlayan Salkın Çay. Biz ol, qaynar şeyge salqan su salabız. Eye! Biz ol, atlasayın oğulğa qaytabız. Eye! Biz ol, bakanlap nevesitler için munşa tuvasına minemiz. Eye! Biz ne biler Elvin Grager'larına namaz okuyorlar. Subhanallah. Sizden için çıkış yazısı ilk şayan hem ilk tekep kazan yaşları. Tanış bulğuz bu fail. Hamul avulmalıyım. Fail. Bu zerine. Hamul avulmalıların yarata. Eyde sizler mi oğulğa qaytıra gerek mi? Mən anda sıyırda soğulmaman, he? Oy, uları sıyır da soğabileyken. Sizin... Bu aygır. Tukta ciddi. İşletmişler turunda bir söz etmişsiniz. Kim olmuşe? Ben olmuşe. Yarar, alaysa Hasin'in turunda jır-jırlıyım. Spulaya, mulaya, tatar sözüne şaklanmışır malaya. Ciddi değil. Hayza, sinem bitinimde kiyoya sapıyanlar. Nerse söylesin sen? Yarar, min şoyaram. Biz bitmada şoyarırga kildik. Biz mişeler inbayları. Mä bir şey altıyısın kaytarırsın. Ana kara, bu какой-то küp makşa jidim bratuha. O, bratlar, sinem bitinimde что ли? Конечно. Malaylar ciddi, Ayza burnuna bas. Biz bunda bir şey düşünerge kildik. Ejinger için biz nefse gezir? Min, ikatna bu ya oğulğa qaytlas qayızı. Hayır, bu слишком жестко. Emin kışışa jırlarga irenir gezir. Eminin de şehir malaya bilen yürür gezir. Amin. Ayakta depiляция сыргазы. Şal Muhammedcan. Bu akşam da jüriye bir gezer. Hayza, bu jüriga şordu bilirsin sen. Elbette. Jüri akşa kirekmey, minyatürler kirek. Alaysa biz başlayımız! Kızlarının manikürde işleşir temaları kalmagan. Sen bilesin mi, megada bit skidkalar var. Ayttın. Мен бит үзмә яңа кофточка. Беләм әйттең. Син күрдеңме минем яңа фотографияда? Күрдем. Алло, Ришат, безгә аерылышырга кирәк. Син беләсеңме, мин бит үземнеке белән аерылыштым. Күз алдына китерегез. Бишлегә укшы кызның өйдә булган хәл. Әти, мин кайттым. Kaya kızım kündəliyini görsətəli. Ay maladiz kızım. İngiliz dili bişli. Kaya
İngilizce neresi olsa da yeterli kızım. Thank you very much. Neyine paramışlar. Tatar tili oğlu. Temin etirgendim. Bizning maktab hozir 10 balli sistemaga ko'chdi. Demek 10 bal ol bishli. 5 bal ol. Eng muhimi men bit ona tilini yaxshi bilaman. Yılan tili milli. Otasi, men barisini da eshitdim. Yarar. Nurminskiy konsertida bani shoshing. Marshrutkada bo'lgan xil. G'afur etingiz qilg'anlikligi yoqdami? Ha, rahmat Rixzor. Agar da sizga bizning aytuvlar shamol ekan. Sağ ol Makabatcan. Sog'liq sen komandasi, rahmat Rixzor. Dostlar, zamanda güçlere alkışlar. Demek, Salkınçay komandası rahmetlerin vaktörler Güllara hem Xaviyo bağa жеткірелер. Rahmet sizge Salkınçay komandasın mezek yazganda olarına ilhamlandıra durgan kabinetlerden aşkışlar bergen işi deyip yazganlar. Alkışlar. Demek, sponsorlar dostlar, Pautina Bau Parkı. Tatarstanda en zor hem galati bulmagan park. Biz gaile bilen galati yol ütkere vaqtın o'zgartamiz. Siz vaqtni ko'ngilli hem aktiv o'tkaraşaksiz. Şulay oqib marşrutni o'zingiz saylay olasiz. Sizni 18 metrga qadar biyiqlikda turli og'irliqdagi 70 dan ortiq element kidi. Demak, Pautina Bau Parkı Qozon shahri Oqqish ko'li o'rami 3-yurt adresi bo'yicha o'rnashgan. Telefon 240 95 91 240 95 91. Bunda alqışlarga kerak. Rahmat. Demak, olg'a davom etamiz. Hamda albatta sahna turina chaqirasim keladi mening. Bizning qo'noqlarimiz Samar yoqlaridan kelgan Olg'a SHTK KVN komandasi. Kuchliroq! Salam Qozon! Qarshi oling'iz, biz Samara tatarlari. To'xta, qo'yabizning tom bir do'stimiz. Айнур, sen qayerga yuriysan? Пацаны, в буфете акция на просрочку. Айнур, sen bir Qozonga kelding. Qilma. Вообще барбар. Ayda endi tanishib. Bu Aynur u tatarcha bilmaydi. Вообще барбар. Bu Ravshan nechik siz anladingiz? Onun anisi nashrashni qarorga yarata. Amin Kamil, immatur, qiziqli, ha? Вообще барбар. Agar sen baribir, men ketdim. Камиль ketdi, ne ishlaymiz? Kamil ketdi, biz da ketdik. Siz o'zingizning to'g'rishingizni bilasizmi? To'qay to'xtalishi. Jamil to'xtalishi. Ulan, mening familiyam Safin. Qayerdan chiqarga? Bankda bo'lgan hal. Malay, sen ник madrasa bilan bankka keldingsan? Bizning vaqtda turli hal bo'lurga mumkin. To'xtag'iz, bu taval. Yuvaltu. Asu, sen qo'ya. Narsa, sen de yo'qotding meni. Men o'zimnikini 3-kun olib kelaman shunga.
Супергеройлар һәр вакытта супер түгел. Мин бик тиз йөгергә алам. Мин бик көчле. Мин Зайнап Фатхретдинованың бөтен җырларын беләм. Карагыз, анда талаучы. Мин сине тотам. Мин сине көнем. Мин сине яратам, яратам, яратам. Кая Нуртагын югалды? Мен бит әйттем, буфетта акциялар просрочка булды. Ой. Абза бит аның белән күпме миниатюр калды. Ярар. Һәм нәрсә әйтәсем киләдер. Рашид, карам, нидән яңалык. Көннәрдә Крылья Советов командасын Ростов Рубин җиңде. Крылья Советов! Олыға Самар шәһәре ШТК командасы үзенең рәхмәтләрен Рәхимов Ринат Мухтар улына белдерә. Безгә җылы теләкләр теләп, монда матур гына килеп җитәргә ярдәм иткәнегез өчен мең рәхмәт дип язганнар. Дуслар, безнең жюри әгъзаларыбыз ниһаять тулы бетте. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Бөтен дөнья татар яшьләре форум рәисе Тәбриз Йөрүллин. Күрмәделәр бу дип кенә кереп утырган, ләкин күрдек. Димәк, дуслар, алга таба дәвам итәбез һәм сәхнәбез түренә чакырасым килә минем ашарга яратучы. Команда ул да булса 4-нче гимназия интернатның командасы Бәлеш ашыйсы килә. Кирәкли внимания. Чөнки ул Миләүшә түгел, кит безнең командадан. В смысле кит? Мусур, семяс кит, син шикелле. О, без что хайваннар уйныйбыз, тогда мин сыер. Шуңа күрә син егет уйныйк. Миңа егет кирәк түгел, миңа кирәк үгез. Миләүшә, син тиле. Мин тиле! Минем дә килеп буласым килә. Ул әйтте Миләүшә, син тиле. Значит, икебез дә тиле. Ой, аңгыралар. Юху! Повышение! Эй, кем әле син? Исемен оныттым. Миләүшә! Үләм, шуны да оныткансың. Всё, мин Азалия булам. Син беләсеңме, что Миләүшәләр бүген җиңә? Миләүшә, син беләсеңме, что Азалияларга автобуста 25 сумга түләргә кирәк? Миләүшәләр 2 ел алга пенсияга чыга. Пока, Миләүшә. Азалия, син беләсеңме, без бит чәчәкләр? Беләм шул. Син беләсеңме, 2 чәчәк бүләк итмиләр бит. Миләүшәне шакыр инде. Миләүшә. Ким дә Миләүшә, кил. Кызлар, сез беләсезме? Мин бит әле тэквондога язылдым. О, давай күрсәтәм. Блок коротких миниатюр. Циклоп, пират. Егетләр, сез кая? Авылдагы таксида булган хәл. Без барабызмы? Хәзер соң бетрән һәм кузгалабыз. Пенсионная реформадан соң булган хәл. Син минем дәвәне түгел бүтән. Күз алдыгызга китерегез, дуңгызлар Ислам Валиевны кабул иттеләр. Так, стоп.
Бәлі шашырға. Жеңер үшін. Біз элитный мектепте оқимыз. Қызлар ғына анда оқи. Малайлар yok. Мында жюри отыра. Бұл Фируза апа. Фируза апа. Аның янда егетлер. Егетлер. Сіз кешелер, что ли? О, бізді оң хайванлары не біз тогда мен фильм? Аралы тозарып кетті. Estağfurullah. Sizдің турында адекват кішілер несі уйлар екен, а? Адекват кішілерден мұнда тәбрис апы ярулин ғына. О, мен аның бүтін шиғырын жаттан білем. Нәрсе ул фемист түгел. Ярар қызлар, жеткенімді. Қазір келетмегенне әйтеміздер. Һәм бізді қуып шығаралар мұннан. Ярар. Ақырда әйтәсім келейді. Ойын алдынан бізде трагедия болды. Төбетей біздің команданың спонсоры болудан Баш тартты. Шуңа күрә бәле шашыс килә. Рәхмәт. Görüşme olmuşlar. Değerli çalışmalar, kızlar Şırma komandası Şır Көңілден 4-ші гимназия интернатының müdürін Гизатуллин Тахир Радикулын оқу-оқыту ішлері бойынша müdür орынбасары Найля Фазыл қызын әр уақыт ердем қолын сузып тұрған тәрбие ішлері бойынша müdür орынбасары Алия Марат қызына тәрбиешілер түркіміне берген мүмкіншіліктері әр дайым ихтибарлары үшін көп етіп рәхмәт сөздерін білдірі. Алғышлар. Тәбрис әфәнді әйттім бек вақытында келіп жеткенізді. Демек, алға таба достар, шоқырасым келе сәхне түріне 149-ші лицейінің Акуна Матата КВН командасы! Акуна Матата. Сәлем, біз Акуна Матата командасы әдәріс танышық. Bu Aliye anlayışa o büyü için cevap verir. Kim cevap verir? Ede büyüsün. Yok, men hazır tüge. Olaysa kim cevap verir? Min. Bu Alsu. Hem ol bizning komandada eng ulkani. Hem aның bilan eng qo'rqinch shayper bo'lgan. Нәрсе болған? Ол пенсияға шықты. Yo'q endi. Ол үйіне 15-5 olып қайтты. Yo'q. Ол сүт пакетін ақшасын алып келгенде барды. Yo'q, aның pasporti bor. Нәрсе білесіз сызығанынан? Әне, екінші бетін ашып қараңыз әлі. Дән жетті сөйләшейік. Алып келдіңіз ме? Әйе, bizning maziklar bilan diplomat bor. Илдар, нәрсе алалайсың соң? Анда бит бер нәрсе дә юк. Йосып, шапыр, алар бит бер нәрсәне дә белми. Хәзер без гран-прины алып китәбез дә, алар бер нәрсәне дә сизмичә калачак. Тәк, егетләр, җитте. Хөрмәтле җиде, сез безне дөрес аңлагансыз дип уйлыйбыз. Без монда җиңәргә килдек. Бездән мәзәкләр, сездән беренче урын. Безнең команда берәр кайчан акыллы кеше буламы ул? Кеше юк, ләкин мин бар. Кем ул? Бу минем телефонымнан Алиса сөйләшә. Нәрсә белән ул безгә булыша алмасын? Ул безгә мәзәкләр уйлап күрсәтә. Әйдә, Алиса. Пенсияға чыкмыйча калганнарның җыры. Әйдә, Алиса, икенчесен. Татар теле дәресендә амонимлар темасы. Әйдә, Алиса, безнең яратканыбызны. Барсыз калган носкиларга багышлана. Әйдә, Алиса, миниатюраларга күчик. Гөлсинә апаның гаиләсендә булган хәл. Ашамасаң обырды карчыкны чакырам. Ны чакырып кара. Туйдырдыгыз инде шул ботканы ашамыйсыз. Ашамыйм мин аны. Булды, җитте, киттем. Әйдәгез хәзер яңалыклар карап алыйк. Исәнсез ТНВ каналында яңалыклар.
Һәрбер икенче кешенең үзе төзелгән өе бар. Аха, Майнкрафтта. Икенче яңалык. Россиядә витамин А җитми. Акча. Хәзер реклама. Акчаңыз җитмиме? Байсыгыз киләме? Алайса сезгә бер мәгънәсез трек язырга кирәк. Шул трекларда Шакур, Бузова, LJ баядылар, ә син әле дә диванда утырып торасың. Хәзер мәктәптә булган хәлгә күз салыйк. Так, 5 минуттан килмәсә, өйгә кайтып алам. Исәнмесез, Алсора Физовна? Ой, килдеңме ни? Барыңа кайт, мәктәп вообще эшләми бүген. Ә мин сорадым, бүген мәктәп эшли. Уф, нишләргә инде синең белән? Ярар, утыр яз. Юк, дәфтәреңә түгел, партала яз. Алсора Физовна, супер! Яздыңмы? Супер! Исәнмесез, Алсора Физовна, безне бүген җыелыш була, шуңа күрә дәресегезне әз генә ихтирак бетерсәгез була. Yes! Нәрсә утырып калый? Утырасың, барыңа кайт. Мин киләчәктән килдем. Нәрсәсе бу киләчәктә? Анда җимешләр бармы? Әлбәттә бар. Кунумата командасы җиңәме? Ә монысын белмим. Ләкин тиздән бөтенесе дә билгеле булыр. Сезнең алдыгызда Акунумата командасы иде. Рәхмәт ясый. Түрлі шаклар булган дуслар, Акунумата командасы мәктәптәге завучларга, укытучыларга дәресләрдән җибәргәннәре өчен бик зур рәхмәт белдерә. Шулай ук рәхмәт әти-әниләргә һәм рәхмәт Макдональдска. Редакторлар алдыннан тукландырганга дип язганнар. Димәк, тагын бер кат көчле алкышлар Акунумата командасына. Дуслар, тагын бер кат исегезгә төшереп үтәм. Бүген бездә бик кызыклы бәйге бара Instagram җилдәрендә. Бүләкләр бик шәп. Димәк, ясыйсыз селфи яисә берәр уеннан берәр фотосурәт, кертәсез үзегезнең битегезгә, язасыз үзегезнең уен буенча фикерегезне һәм җавап бирәсез төп сорауга. Төп сорау була яңгырый. Әгәр дә мәгәр татар эстрадасының йолдызлары Шаяннар һәм Тапкырлар лигасында уйнаса, аларның командасы нинди исем йөрткән булыр иде? Килештекме? Алкышларга кирәк. Рәхмәт. Алга таба дуслар, 71-нче мәктәпнең андый-мандый шутка командасы чакырасым килә. Ничек миңа микрофон өлдерергә? Син Жюльен? Ярар, мин җүләр киттек әйдә. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда андый-мондый КВН командасы. Хәмәдәс искәшереп китик, 2 минутлык нәрсә булганын. Сезнең каршыгызда Акунумата КВН командасы иде. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Тукта, без бигрәк артка киткәнбез бит. Шул, һәм бездән теге артта атлаучылар кешеләр кебек булмый инде. Кем соң ул? Артта атлаучылар. Артта атлаучылармы? Ул кешеләр рөлдә барганда юлны төшерәләр. Ярый, дуслар, әйдәгез танышып китик. Бу Муса, һәм ул әбиләр белән уйнарга ярата. Дуслар, мин әбиләр уйнарга яратам. Бу әдәле һәм аңлагыч аның тартылган кыенлыклар. Үзең син каенлык. Сәлам дуслар, гафу итегез, соңга калдым. Так, җыелыш. Мин аңламыйм. Кем чакырдан? Син? Мин Жюльен, соң үзе чыкты бит. Ярар, син түлекән аңлады. Киттек инде әйдә Айса танышыйк. Син кем? Мин Җәмилә. Менә сәхнәдә җүләләрне күрдем дә үзем чыгарга булдым. Ярый, Айса, син безнең командага нинди файда китерә аласың? Мин җырларга яратам. Җыр! Мин Җәмилә. Юк, ни гөлия. Огына бирә алмыйм, чөнки мин берни белмим.
Adıyla bir sinirine udan kışlattım. Biz anam bilen duet yasıyız. Gittik. Yarı Aysa dostlar, kepka. Nindi kepka, başlayık. Hem bizning birinchi miniatyura ilk vaqtda parikmayterskida bo'lgan hal. Исәнмесез? Исәнмесез? Qaysilar әле уйлап чыгармадылар? Ярар. Татар авылындагы бүре. Һәр бер автобуста мондый кеше була. Tek, bir mındağına kremini tek, babasına krem. Tek, bir mındağ sosan bulamıyor. Bulamıyor. Блин. Tövbe. Qadarlarga tuğan bitingdi. Хәзер мондый таксистларны еш очратып була. Assalamu alaikum, alhamdulillah. Исәнмесез? Миңа Мифтахетдин Акмулла урамына кирәк иде. Наленина? Юк, Мифтахетдин Акмулла урамы. Ну, наленина битин. Юк инде әйтәм бит, Мифтахетдин Акмулла урамы. Ну, әйтәгез наленина. Ну ярар, әйдәгез на Ленина. Ольга Бузова концертында булган хәл. Siz benim kişiler, biz sizi şunu yaratam. Hem sizge ıryanma jırlap bireyim. Кстати, появились маски. Есть десятки самых разных оттенков. Һәм безнең Adela, bizim duet hazır ya. Ну әйдә күрсәтегез. Davay. Элвин Грейның кызының ирененә малярия чыккан. İlla Safiyon'un kızının şaşları sikutsa. Фәрит Низамиев сызакса сыңа калды. Так, стоп, безгә инде тамамларга вакыт җитте. Һәм инде ахырда нәрсә әйтәсебез килә? Гомерегездә андый-мондый каенлыклар булса да, КВНга йөрегез. Сезнең алдыгызда андый-мондый КВН командасы иде. Рәхмәт. Андый-мондый КВН командасы рәхмәтләрен беренче чиратта яраткан кураторыбыз Алсу апага. Безгә ярдәм иткәнегез, безгә ышанганнарыгыз өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Шулай ук ТРК тандем 3нче кат ирекле өстәлләр өчен, уңайлы урыннар өчен рәхмәт дип язалар. Димәк, дуслар, безнең киләсе команда әзерләнгән арада спонсорлар турында әйтеп китәсем килә. Кичке кәеф күтәрү Show Today хәзер Казанда. Искиткеч яңа күңел ачу форматы. Show Today ул беренчедән. Әлбәттә, искиткеч бәйгеләр, шаян интерактивлар, заманча уен сценарийлары, юмор һәм әлбәттә онытылмаслык шаярулар. Инстаграмда язылыгыз. Show Today KZN. Димәк, алга таба дуслар, сезнең көчле алкышларыгыз белән чакырасым килә минем сәхнә өстенә 155-нче гимназиянең ШТК КВН командасын. Алкышлар! Sağındınızmı bizni? Әй, сұраған едім. Сәлем, достар! Сіздің алдыңызда ШТК командасы. Сіз бәлки ойлайсыз, неге біз шулай деп аталдық? Чөнки біз мәшілерді яратабыз. Тек yok, алар бізді яраталар. Әлбәттә, ул сине ярата. Син видеоны батарейка беткәнче басып утырдың бит. Нәрсәгә син аны әйттең? Кешеләр хәзер уйлыйлар, мин очыклар белән дип уйныйм. Бир монда.
Егілер, жетті. Әйе, жетті. Әгіз тынышы балып. Бұл Рашид. Һәм білесізмі нәрсе? Аңа автобуста төлерге туры келе. Неудачник. Бұл Мұрат, һәм оның әтесі чилный бройлер директоры. Әй, қытар. Тавақ алып келді. Нәрсеге? Кімдір тавақ ашамай? Бізге қазір нәрсе дыряның үләшіге бит керек. Сіз нәрсе тәкдим етесіз. Әйегіз аны қыздырабыз. Ю, айда сахнаны қыздырарбыз. Ярар, кетті! Ярышта болған хал. Келесі спортшыбыз Ренат Гарипов. Туқта! Тифтаца! Базарда болған хал. Ол мен ашамай. Сеңа келішіп кіне ұлтырайыч. Әйе, бейік матур. Қызларына аббой болмас. Йоқ, оны ашамай. Мен тегісін тілейм. Тігісі. Әміне бұл картонка мен ашай. Мәктеп ашханасында болған хал. Мәктәпкә бүген президент килә. Әйе, 8-нче А сыйныфыннан Ханбиков Ислам. Руки вверх концертында болған хал. Руки вверх! Бұл полиция! Әйе. Руки вверх! Қыз тыштабыдан соң ЗАГСқа келді. Сіз бұл матур егітні аласыз ма күйеуге? Ризамы? Мен сізді іштмеймін. Айтыңыз, айбетлейдім. Айтыңыз. Әйе. Сіз ана айтырға тишіч. Сіз язырға түгілемі? Айтырға тиш. Бар. Нәни. Дипломны алғач, анара үйленесің. Бар, оқы. Так, егетлер, мен тойдым. Менің президент боласым келе. КВНщиклар президент бола алмайлар. Сіздің алдығызда МРШТК командасы. Рахмет. Рахмат Бекзор, мэр! Рахмат сөз әлбәтте 155-ші гимназия. Өз рахмәтләрен барлық ярдәмчеләребезгә, әтиәннәргә һәм җан-аталарыбызга җиткерәбез дип язганнар. Дуслар, тагын бер кат исегезгә төшереп үтәм. Уен Instagram буенча үзегезнең лентагызга урнаштырасыз яисә селфи, берәр команданың үзеген, өлешен
Һәм язасыз үзегезнең уен буенча фикерегезне һәм төп сорауга җавап. Сорау булай яңгырый. Әгәр татар эстрадасы артистлары Шаяннар һәм Тапкырлар лигасында уйнаса, аларның командасы нинди исем йөртәр иде? Алга таба минем шакырасым килә, татар телендә иң популяр исем йөрткән, иң популяр сүз белән бәйле булган команданы ул да булса 27-нче гимназиянең теге ни ШТК командасы. Алкышлар! Вообще-то мин Зәлия. Кем? Зәлия. Кем? Зәлия. Ha, sen ahirine akşa gitmedin mi? Azali ismine. Ha, sizin əlillərinizə fantaziya жетмədimmi? İşinizdə Kamile. Neyse? Şıpartığız. Hazır neydi продавец kurtuk шығışa. Tuqtağız, min əli qarayım. Зәлия, что за отстойные шутки синде? Ник sizga hamon birebirdə aşamıyım, sizə toydum, все, kitəm komandadan. Зәлия, туқта. Нәрсә? Vallahi degin әле. Яра Зәлия, әйдә кішіше башлайық. Sizin aldığınızda tıgın ШТК komandası. Gitti. Көз алдыңызға кетіріңіз, егеру ярышында болған хәл. На старт. Внимание! Внимание, миңа күптен внимание бергәннәре юк. Тынычланыңыз, хәзер марш була. Башта внимание, аннары марш. Хәзер интернетта бик актуаль төрле тавышларны яздыру. Һәм ул АСМР дип атала. Әйдәгез карап китик, АСМР авылда. Siz минем арттан хәзер болай көне буе йөрисезме? Әйе, бу бит минем эшем. Мурат, син эш таба алмыйсың. Менә бит кешеләр ничек акча эшли. Әйдә, өйрәт әле шуны. Күз алдыңызға китерегез, ике мөселман кызы бер төрле күлмәктән. Московский, вьетнамский. Красава! Күз алдыңызға китерегез, авыл кибетендә булган хәл. Кызым, менә килеп тә җиттем әле, берәнди акцияләрең бармы? 5 ай 200 сумнан. Ул 5 ай берләргә нәрсәләр керә соң? Анда инде иң кирәкле мәсьәләләр иписет, шибынагы, банкрат симерки һәм галош 39 размер. Ул галошлар миңа нәрсәгә соң? Мин 38 размер бит. Бик ярым тизрәк. Трактор кызым, күрмисең әле син янда апай тора вообще-то. Ой, сердечко прихватило. Мәфтуха. Әйдә, бергә сана. Әйдә, икәү санабыз. Санадыгызмы? Без бүген җинсәк, бүтән уйнамыйбыз. Ну әнәй! Сезнең алдыгызда теге
иде. Рәхмәт. Көчле алкышлар. Теге ШТК командасы үзләренең рәхмәт сүзләрен сезгә һәм 27-нче татар гимназиясенә шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Кадерле Илсинә Фәрит кызына. Шаяннар һәм тапкырлар клубының яшьләр командасына булышуыгыз өчен һәм әлбәттә киләчәктә дә тыгыз элемтәдә торырбыз дип өметләнеп калабыз дип язганнар. Дуслар, уенга килгәндә әлбәттә хэштеглар кулланабыз. ШТК, ягъни ШТК 2019. Сөйләштекме? Әйбәт. Ну, спонсорларны да айтып китмеші болмай. Демек, просто космос батут паркы безнең кунаклар өчен күп кызыклы нефтяклар әзерләде. Һәр шәшәмбе көнгә ни бары 350 сум, 550 сум урынына лимитсыз. Кергәндә студенческий яки зачеткагызны күрсәтсәгез, сезгә әлбәттә ташлама һәм шулай ук төркемнәргә ташламам. Космоста һәр 4-нче кунак бушлай сикерә дип язганнар. Алкышлар безнең яраткан спонсорларыбызга. Алга таба чокрасым килә минем 149-нчы лицейның KGK ШТК командасын. Алкышлар! Бу сәхнәдә МТК команда көсө дип сорарсыз, сукарабыз, менә бит без басып торабыз. Bugün festival 2 yıl ШТК oynayız. Hem bugün şiirge bitiriyimiz. Сәлам, сезнең каршыгызда KGK ШТК командасы. Һәм әйдәгез командабыз белән танышып китик. Бу Денис, ул безнең командада иң уңгар, иң акыллы, иң матур. Так, җитте, акчам бетә бит инде. Һәм аның әтисе депутат. Бу Айлина. Һәм ул миңа ашый. Син миңа Танис, братан, қара Айлинның макияжсыз фотографиясын таптым ушыма. Так, акчаны кире китер әле. Так, нәйсин тагы безнең чыгышны бозды. Юк. Мен безнең чыгышны берничә китап алам. Ләкин син безнең чыгышны без аласың. Күз алдына китерегез, чыгыш алдына Айлинга микрофон бирәләр. Мә. Так, нәйсин туйдырдың бар китәре безнең командада не? Айлина, син беләсеңме, без бүген җиңсәк, әтимә BMW алып бирәм диде. Ого, җиңмәсәк. Җиңмәсәк, Элвин Грейнның альбомын тыңлатачак. Субханаллах. Син дә аны тыңлыйсың, что ли? Так, җитте Денис, вообще-то залда минем апам утыра. Апам, син безнең җиңүгә ышанасыңмы? Юк. В смысле? Мин монда алып баручы йыйнарга карарга килдем. Ну чего, ничек? Не очень. Так, Айлина, әйдә дөресен белер өчен экстрасын чакырабыз, ә? Әйдә. Мен Қазақстаннан келген зәңгәр Марк, Тахилла Улат Кадони. Мен сезнең турда бай бер сөйләләм. Я башта белә бешырлатармы, юкмы? Җиңел сорау минем исемем ничек? Айлина. Ого, шуннан да шарлатан түгел. Айлина, әйдә урак сорау бирик әле. Ярар, бүген кем җиңә? Бу бик авыр сорау. Минем уйлавымча, бу 3 кешедән торган команда булырга тиеш. Блин, Наилне доласы була инде. Бу команда шундый матур, шундый сөйкемле, исеме Ныга башланган кеше уйнарга тиеш. Алло, әти, мен хәл Данис түгел Надис, яме? Һәм бу командада әллә телебашня, юк. Әллә небоскреб, юк, Айлина икән. Ха, көлке. Наил, мондый мәзәкләр белән без бүген точно җиңмибез. Синең беренчесен бармысың? Әлбәттә бар. Мин татар җырчылары белән дуэтлар яздырдым.
Қарап кетік, Рамил Закиров коллектор болса. Фердус Тимаев біздің ұзған каникуларына бек әйбәт тасфырлай. Қолыбыздан шалғы керек, шыбырқылар түшмәді. Альберт Нұрмеске бармағынан кона алғанда. Математика дәріслерінен біз Рифат Зарипов кібік шығабыз. Әмин юләр, шуннан бірлер. Гүзел Уразова астрономия дәріслерін бек әйбәт үйренген. Дүния тұру керек дейлер. Әби кардиолог врачында. Военкоматтан повестка келгеш. Пашам әлі, пашам bu dünyada. Білесіз ме? Все люди как люди, а я суперзвезда. Соңынан әйтесі келе. Біздің ісіміз бүгін шыңғаршы нидәрі. Сіздің қоршыңызда кешікештіка командасы. Келдік, жеңдік, кеттік, рәхмет. Мир кинотеатры Казан шәһәренең иң бұрынғы кинотеатрларының берсе. Бүгінгі көндә Мир кинотеатры традицион кино қора форматын саклап калган тарихи кино үзәге булып тора. Касса картиналарыннан тыш тамашачылар чит ил һәм Россия кинофестивальләренең эшен карый. Махсус күргәзмәдән катнаша, шулай ук бөтен дөнья актерлары һәм режиссерлары белән очраша ала. Хәзер минем сәхнә түрендә чакырасым килә, әлбәттә безнең кунакларыбызны. Алар инде әлбәттә сезнең көчле алкышларыгызны көтеп торалар, дуслар. Миңа моннан күренеп тора. Шәхсән көчле алкышлар белән каршы алабыз. Чаллы шәһәреннән эксклюзив ШТК КВН командасы. Хәерле кич, дуслар. Сездән алдыгызда Яршавыдан эксклюзив КВН командасы. Сәлам! Biz Казанда беренче тапкыр, шуңа күрә әйдәгез танышыйк. Монсы Марсель. Кит инде. Марсель әйдә бер миниатюр күрсәт әле. Күрсәтмим. Син беләсең бит инде, мине ялсам гел бии башлыйм. Әйдә, бик күрсәт әле, син матур биисең бит. Юк инде. Тора әле, урынна. Монсы Розиля, аның суперспособность бар. Ул баянсыз, баянда уйный белә. Розиля күрсәт әле. Розиля! Урынна торыгыз әле. Монсы, нафига? Нафига безнең командага кирәк? Аның исеме шундый. Кара, ата суеверный Айдар килә. Қара бесі! Казан. Қазан сәлі! Ник сез чыктың, әйттиз бу? Мен сіздің білен командада ойны. Синең берәр нәрсә бармы? Миниатюралар. Нафига? Тәкъдим ит әле. Вау! Синең исемең нафига? Нафиг? Урамызга басыгыз әле. Кара, үзем башлы. Күрсәт. Күз алдыгызга китерегез, yüzүчеләр гаиләсендә. Әти, мин килдем. Яра улым, бар йокларга ят. Настар, внимание, марш. Улым, фальстар. Әти! Saat. Әби стоматологта. Исәнмесез, әби? Кайсы тешегезне, кайсы тешегә орта? Әнә бусы. Saat. Мула приколист. Владислав, кара прикол. Кая? Бисмилла. Яра, урама басыгыз әле. Пока чыгышны бозмадык, башлыйбыз.
Selamlar sakınlar. Aybat bize. İnşallah. Sağımda bir şey oldu Mika. Sırtırmaydı. Yok seneki. Yok. Şolladan mındı, ebi de bula. Ayda abi. Все, buldu abi ben senin yoldan çağırdım. Ulan, bilesin mi? Min kadiye bir tuğu. Min rahmet et. Урамда булган хәл. Кеше бара, ада bir taşık bilen Winnie Pooh şırıkla gördüler. Hey, yigit, telefonun var mı? Telefon gerek de. Telefon gerek. Ben durum şırık dur hele. Maksim, divana buldu olay, kaşıyın alın. Maturum şık alıp gittiler. Yigitler neyden kötü güzeller. Aybalit işte. Alo? Sen misiniz? Şimdi neredesiniz? Ну, Валерьянка, ищи, когда спать ложитесь. Sağ olunuz. Alo. Toptu. Yumurka. Subhanallah. Alo. Uze gayiplemeye ayttım. Kurban bayram kundu uramga çıkmasın deyip. Sağ ol. Алло? Привет, мотором. Қойтам. Қойтам, моторма! Ақырда айтасы келеді. Если біз жеңсек, біз өткәлемейбіз. Эксклюзив КВН командасы. Бар тек сіздің үшін. Көштерек алқышлар, шаулы, эксклюзив. Демек, достар, біздің бит ойынымыз дәуам ете. Мен күтем сізден селфилар, яғни өзіңіздің лентаңызға фотосуреттер һәм әлбәттә сұрауға жауап. Татар эстрадасының артистлары ШТК лигасында ойнасалар, оларның командасы нинди исем йөртер иде. Бүләккә, әлбәттә, бүләк бар. Баклажан антикафесына 2 сәгатьлек сертификат. Шуңа күрә миңа калса хэштеглар турында да онытмыйбыз. ШТК һәм хэштег ШТК 2019. Демәк, шулай итеп безнең барлык командаларыбыз чыгыш ясадып, һәм инде сезнең көчле алкышларыгыз астында аларны сәхнәбез түренә чакырабыз. Көчлерәк!
жолы. Tağın әйдәңіздер алқышlar. Сіз аларға, алар сізге. Шойынлар тапырылар туылы, 2019. Демек, күтеміз біздің жюри ағзалары. Рахмат Бекзор, жюри ағзаларына келгенде достар, Рүстем абай енді бүтініңізден біле, ол енді Шойынлар Тапқырлар клубын негіз салушысы, әлбәтте олып барушысы еді, ол бірінші 4 сезон ялғышмасам, әзір мекен біздің жюри ағзалары, бар мекен біздің нәтижелер. Номинацияларға келгенде достар, әлбәтте біздің біріншісі гран-при, ондан соң бірінші орын, екінші орын, үшінші орын, ең ұста актриса, ең ұста актер, ел ашышы һәм ең шәп миниатюра. Демек, конкурс бойынша біздің нәтижелер бар, шолай бей? Венера, рәхимет, өзім айтым? Яра, өзім айтам. Демек, Татар эстрадасының йылдызлары шындыққа, демек, башта сұрауын әлбәтте яңадан айтым. Әгер дәмәгә Татар эстрадасы йылдызлары Шойынлар һәм Тапқырлар лигасында ойнаған болса, оларның командасы нинди исем йөрткән булыр иде дигән сорау иде. Татар эстрадасы йылдызлары ШТК командасында катнашсалар, Төбер Шатыр дигән исем астында чыгыш ясасалар иде дип язганнар. Алкышлар. Бу безнең җиңүче Алсу Зөфәров. Рәхим итегез. Көчле алкышлар дуслар. Сәхнәгә белегез. Һәм әлбәттә бүләк буларак Баклажан антикафесына 2 сәгатьлек сертификат. Көчле алкышлар Алсу. Достар, ничек соң кәйфләр, ничек сезгә беренче уен фестиваль ишетелмисез? Әлбәттә, безнең командаларыбыз әле бирелеп кенә килә сезонга тиздән инде әлбәттә күп кешенең имтиханнары, уку бетә иде. Җәй турында фикер шуңа күрә, Алла бирсә, яңа сезонга яңа көч җыеп, яңа дәрт белән, яңа миниатюрлар белән басырбыз дип шунып калам. Шулай бит? Шушы җирдә сезгә дә кул чабырга кирәк. Демек, көтәбез безнең жюри ағзаларын. Оларға келгәндә тагын бер кат таныштырып китик. Әлбәттә, сезгә кул чабырга кирәктер инде монда. Беренчесе, әйтеп торам, югалттым дигәндә монда табыла. Достар, әлбәттә, беренчесе Рөстәм абый Гатауллин Шойынлар һәм Тапкырлар клубына нигез салучы дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Шулай ук юк, күренмиләр бу, мен тәвәлләкләр мәле торам. Күренмиләрме? Достар, кем җиңде? Беренче сорау. Кем ничек уйлый, кем җиңде? Алкышлар белән, достар, әйдәгез, алкышлар булат. Демәк, алкышлар белән. Беренче команда безнең Салкынчы, 121 мәктәп. Демәк, шулай ук Самара шәһәреннән килгән кунакларыбыз алга. 4-нче гимназия интернат, Бәлеш ашыйсы килә. 149-нчы лицей Акуна Матата. 71-нче мәктәп Андый-Мондый. 155-нче гимназия 27-нче гимназия Тегени. Шулай ук 149-нчы лицей Кижики. Һәм Шаулы шәһәреннән килгән кунакларыбыз эксклюзив. Демәк, көтәбез безнең жюри ағзаларын, берәр матур музыка куеп җибәрсәгез була безгә. Дуслар, бunda балалар, без сезнең өчен тагын бер биекме диләр. Диджей, син бар өчен безгә тагын бер кат бию җыры. Уйсам, без сиңа бик рәхмәтле булыр идек.
Ақырысы ишетмәделәр, шулай бит? Көчле алкышлар жюри ағзаларына, достар, сіз қайда? Айдаңыз алкышларыз, арығамсыз, жюри ағзалары. Рамиль Акеев, Ислам Ғалиев, Тәбрис Яруллин, Фируза, Рөстәм, Фирузаға сөз башлаймыз. Бір екі үш білер екеш. Тоқтым, қайырлы күнler баршаңызға да. Біздің нашы шунды үйретәлер. Номинациябыз бересіп келер, Шаян ТВ каналынан махсус бөлек әлігі матур қызлар егетлерге. Ол да болса Шаян балалар деген номинация Акуна Матата командасына. Икенче номинациялар. Икенче номинация иң шәп актриса һәм әлеге исемгә лайык була Тыгыни командасындагы Камилә. Devam ederiz. Bir iş. Hayırlı iş. Hemen dostlar, isanısız bir zor rahmet şapırganınız için. Әйдәгіз тәуамдықлар алқышлап алайық әлі бұл баларға сіз әтәрейін. Бик шап ойын болды, мен көптәннен шыққада болғаным yok. Мен бик ұшады, шынап айтам. Һәм менің бір номинация, һәм онда екі жеңуші. Ол номинация ел ашылышы, һәм демәк игътибар біздің екі жеңуші. Ол Алға командасы һәм Салқын шәй. Ура! Әйдәгіз, рахим дегіз. Birige, yine iki komanda, ikinde uyalmanın önünde basın sayı. Hem Bülekler, alkışlar. Alğa Samara'dan gelgen yüzlerge. Ayrım alkışlar. Edek iki kapitan, kim iki kapitan sizde? İki kapitan, tamam,
Біздегі 2 диплом бар. Супер. Алқышлар. Рахмат, Зафари. Кім давам еді? Тәбрис. Күшті алқышлар, бүтін дүния... Сәлем, баршаңызға да. Рахмат, Рүстем. Мұнда командалар рахмат, шундай матур кеше болды. Мен бірінші ширатта рахмат айтасым келе ұйыштырушыларға, шундай зур шара ұйыштырғансыз. Әфәрин алар. Ашаған білмей тұраған біле, анын ұйыштыру ішлері бек көп, шулай бет. Мен де тігі рекламна агент кібік үйрейм, апрель айында бүтінігізні шақырып қалам. 26 апрель күні Бауман урамында татарша рок бола, татарша хип-хоп бола, татарша Ислам Валеев бола сәхнеде. Бауман урамына келігіз сағат 4-те башана мен татарша сөйлешем акциясына. Хәм... әзірек алқышлар болады, мұнда. Қарайлы, Тәбрис, әйде бірер команданы жында шығарайық ады. Нәрсені шығарайық? Команданы 26 апрельда сахнаға. Рок, рэп, КВН, ШТК. Бұйыл түгіл. Неге? Олар башында өтті. Әйде Яры. Мен ойлайм Рүстемні һәм бір команданы шығарырбыз. Бірәр перформанс, импровизация ясарға шайбыз. Һәм менің мұнда Рүстем 2 команда мен ашаған, шуларына берген. 3-ші орын. Кижики командасы. Ләкин мен кетмейм. Һәм 2-ші орынны игълан етем. 2-ші орын Бәлі шашысы келе командасы. Рахмат бек зор. Бір, 2. Естәнмісіз, достар? Барыңызға да. Меңа 3 номинация берділер. Біріншісі ол ең яқшы актер, екіншісі ең яқшы мәзәк, һәм енді бірінші орын. Бірісіме нәрсе айтасы келе. Міне біздің Татар КВН лигасы енді биыл әйдә шаяр деп атала, ребрендинг ясадық. Тизден біз аны көреміз. 2 июньдә зур фестиваль ясыйбыз. Міне мұнда енді мәктеп оқушылары рәхәтләнеп ШТК ойнылар. Бұл енді әлбәтте біздің Татарстанның, татар юморының келешегі. Әдіңіз күшті алқыштар берейік міне бұл шундай талантлы балаларға. Міне білесіме, һәр бір жидді сөйлешу татар тілі турында. Ул һәр вақыт келе міне бір ойға келелер. Татарша контент жетмейділер. Міне татарша видео контент жетмей. Міне ол достарыбыз татарша контент, татарша КВН. Хаминде әлбәттә міне шуны үстеріп, аны Шаян ТВ-дә күрсәтергә кирәк. Хаминде әлбәттә бик зур рәхмәт оештыручыларга. Рөстем, респект, уважуха. Хаминде барлык егетләргә. Ярый, күчәбез. Иң яхшы актер бик кызык егет, шулай ук күзлекле. Беләсезме кем ул? Бармы? Муса, әлбәттә, әфәрин! Муса, көчле алкышлар, иң яхшы актер. Иң яхшы мәзәк, шундый актуаль дигәрәк мәзәк әймә. Менә КВНщик президент буламы, юкмы? Безнең Татарстанда 2 министр президент әймә. А Украинада тиздән, возможно, КВНщик президент булачак. Шул мыр командасы куялар. Мыр командасы президент турында мәзәк, иң яхшы мәзәк яуладылар егетләр.
Alkışlar. Aferin yigitler. Hem indi birinchi o'rin Tigli komandasi boshqalar. Birinchi o'rin Tigli komandasi. Do'stlar, siz oradasiz. Ham siz menga olqishlamaysiz. Bunda Rustam Ramil aytmishdi, afarin, Rustam 7 yil bir narsa shitaqada endi ishlamay, mana bu sahna ortimda unda bir 20 yosh kishi bosib turadi. Ko'pchiligi studentlar, ko'pchiligi boshqa oqshaga tugul ishlab yuringlar. Sizning qarshingizda turgan shu motor yosh bolalarni azirlaylar. Aydagiz, shu sahna ortida ko'rinmagan komandaga kuchli olqishlar. Ikkinchi aybar, mana biz zalda o'tiramiz, juri a'zolari, boshqalar ham qaysi vaqtlarni qiziq bo'lmagan mazakni tinglaysizda, ham o'ng'aysiz bo'lib ketadi. Bunda shundaqda yumorning bo'luvi shart tugul. Bunda mana shu yoshlar sizning qarshida sof tatar tilida shigish yosab, shular tirishib, yilmayib, ko'pmi his tugalaraymi? Aydagiz, ularga mana shu bizga motorlik, yilmaylar bergan uchun kuchli olqishlar ta'mirqat. Ham endi menga eng muhim nominatsiya berildi. Ol Grand Prix nominatsiyasi. Bu eng qiziq, eng kuchli komanda degan so'z. Ham aydagiz 1, 2, 3 deb aytam, ham butun zal u komanda ismini aytadi. 1, 2, 3. Eshitilmadi. Menga qolsa butun kishi eksklyuziv komandasi deb aytdi. Yuzga qaray yilmay. Agar buni taramasam bo'laydi. So'nggi kuchli olqishlar shu olmadan kelgan yigit qizlarga. Afarin, bizning bugun olib bordi Elnar Husaynov. Bizning shunaqada bir necha yil o'ynagan kishi, qona kuchli olqishlar. Rahmat do'stlar, demak, jinguvchilar belgili, yangi sezonga hozirlik boshlaymiz. Shuning bilan chul kelganingiz uchun bek zo'r rahmat, kelasi uchrashuvlarga qadar. Tatar Inform 1990-yildan beri tatar ham rus tillarida yangiliklar hozirlaymiz. Kompyuter, planshet, smartfonda yangiliklar, fikr, kuzatuv.